Гаилә тормышы һәр беребез өчен ышсыз-кырыйсыз хезмәт һәм сикәлтәле гомер юлы. Шул юлдан гомер буе матур итеп атлаучылар, бер-берсеннән башка яши алмаучылар, бер-берсе турында хәстәрлек күреп, яратып яшәүче иң матур гаиләләр арасында безнең өчен иң кадерле булган әти, әниебез дә бар. Пенза өлкәсе Евлашево авылында гомер кичерүче иң кадерле кешеләребез. Әниебез Бадамшина Мәрьям Рызван кызының бүген 63 яшьлек туган көне. Ә инде сөекле әткәебез Бадамшин Әнвәр Дәүләтша улы үзенең шундый ук 63 яшьлек туган көнен 7 ноябрьдә каршылаган иде, дип башлана әлеге котлау хаты. Икесен бергә шушы матур гомер бәйрәмнәре белән котлап китәсебез килә, дип язганнар кадерле балалары Бадамшиннар гаиләсе. Уллары Али Әнвәрович, килене Равилә Усмановна, аныклары Марат, Ренат, Кузнецк шәһәреннән Рамазановлар гаиләсе, кызы Гүзәл Әнвәровна, кияве Гаяз Аббасович, аныклары Лилия, Фатыма һәм Мадина. Безнең өчен иң кадерле, газизләрдән газиз булган әткәй һәм әнкәй. Сезгә чын күңелдән имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме, картлыктагы күңел тынычлыгы, тигезлек һәм кырыштай саулык, сәламәтлек. Тормышыгызга ямь өстәп, авырмый яшәгез, озын гомер итегез. Тырыштыгыз шушы матур тормыш өчен, инде рәхәтен дә бергә күрегез. Яраткан әтиебез, газиз әниебез, туган көннәрегез белән ихластан барыбыз да бергә җыелышып котлыйбыз. Сез дөньядагы иң яхшы әти, иң шәп әни, әби һәм бабай. Алтын кулларыгыз, сабыр йөрәгегез, үтемле сүзләрегез, акыллы киңәшләрегез, ихлас, нечкә күңелегез өчен, безне яратып үстергәнегез, булганыгыз өчен без сезне бик яратабыз. Сезнең белән һәр вакыт горурланабыз. Бүгенгедәй матур парлар булып, сәламәтлектә, тигез, озын гомер итүегезне телибез. Сез безгә кирәк, сез безгә терәк. Бәйрәмегез белән котлап, әти, әни, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Сезгә булган шиксез хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, зур бәхетләр юлдаш булсын гомергә. Бәйрәмегез белән котлап, әти, әни, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Сезгә булган шиксез хөрмәтебез урын алсын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, зур бәхетләр юлдаш булсын гомергә. Кадерле Мәрьям Рызвановна һәм Әнвәр Дәүләтшевич, матур туган көннәрегез котлы булсын. Баланыкларыгыз бары сезгә генә дип сайлаган җырны тыңларга чакырабыз. Кuşağında bizning nani turmuş boshlangan.